Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы. Студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлыйм. Бүгенге төп темаларыбыз турында кыскача мәгълүмат тыңлагыз. Шолы кешекеләре дөнья күләм спорт ярышларында кулланылачак. Шәһәрдә яңа заводка старт бирделәр. Наркоманнарга гына түгел, аларның якыннарына да ярдәм кирәк дип белгечләр. Наркология диспансерында алар өчен махсус кабинет ачылды. Вакытны кичектерәләр, ремонт төгәлләнми. 53-28 йортында янгыннан соң шәһәрдәшләр кайчан өйләренә кайтыр. Күңелләре белән 18-дә, йөрәкләре белән һаман яшь. Бүген Чаллыда Балкыш республика конкурсының сайлап алу туры үтте. Кызыл тосма кисү урынына капкага шайба белән гол керттеләр. Шолда хоккей кешекеләре заводы ачылды. 3 тапкыр дөнья чемпионы, 4 тапкыр Гагарин кубогы иясе Данис Зарипов башлангычы белән шәһәрдә кешекеләр ясаячаклар. Ул Россиядә бердәнбер завод. Завод бүген генә ачылса да, кешекеләр танылган хоккейчылар тарафыннан сынау узды инде. Аларның сыйфатын хәбәрчебез Гүзәл Шихапова да тикшереп карады. Бросок! Дениса Зарипова, завод хоккейных клюшек «Заряд» объявляется открытым. Россиядә көчле хоккей командалары, хоккей буенча дөнья чемпионнары бар. Бу спорт түре илдә алга киткән булса да, спортчылар бүгенге көнгә кадәр кешекеләрне чит илдән сатып ала иде. Оешмада сәламәт яшәү рәвешен генә пропагандалап калмыйча, үзебезнең җитештерүне дә алга сөрергә телиләр. Хәзер Россия командалары чаллы кешекеләре белән уйнаячак. Мы открываем двери для российского рынка. Без кулланучыларны хөрмәт итәбез, продукцияны Россия базарына чыгарабыз. Безнең кешекеләр дөньядагы алдынгы җитештерүчеләр белән бер рәттә торырлык. Кешекеләрне композит материаллардан җитештерәчәкләр. Завод үзебезнең илдә урнашкач продукцияның кайтканын да озак көтеп торырга кирәкми. Бәяләр күпкә арзан булачак. Чаллы кешекеләре дөнья күләм стандартларга җавап бирә. Танылган спортчылар аларны сынап карарга да өлгерде. Он как настоящий конструктор, прежде чем предложить Данис конструктор кебек кешекеләрне җәмәгатьчелеккә тәкъдим итәр алдыннан үзе сынап карады. Шуңа күрә әлеге продукцияны күрмәчә дөнья күләмендә танытырга мөмкин. Легенд командасы спортчылары аларны сынап карады инде. Егетләр мактады. Сыйфатсыз кешекеләр заводтан ерак китә алмаячак. Биредә аларны махсус технология ярдәмендә сыныйлар. Кешекеләр уен вакытында сынатмасын өчен максималь каршылыкка чыдарга тиеш. Пушка будет испытывать момент максимального броска, максимальной силы. Вот он. Видите, пушку мы берем и сгибаем. Вы же сами видите, примерно вот так сгибается пушка. Не примерно, а точно так сгибается пушка, когда совершается бросок сходу, так называемый, когда шайба уже имеет какую-то скорость. Бөтен дөньяга сатуга чыгарылачак кешекеләр заводы шәһәр һәм республика җитәкчелеге тарафыннан да хупланды. И как нельзя кстати появится тот продукт, который будет, иметь надпись «Фабрика «Заряд» сделана в городе Набережные Челны». Я убежден, мы также будем гордиться этой продукцией, которая будет производиться в городе Набережные Челны. Мы не только сегодня будем его поддерживать, мы будем его поддерживать и завтра, и в реализации, и в сбыте. И более того, я уверен абсолютно, что от хоккейных клюшек этот проект уйдет гораздо дальше. Идей у акционеров громадье, и пусть они обязательно реализуются. Бу көннәрдә генә оешма алдынгы үстерелешле территория резиденты булды. Димәк, алар төрле ташламаларга лаек булачак. Моннан тыш яңа завод ярдәмендә Чаллыда 100дән артык яңа эш урыны булдырылды. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Машинада 1 килограммга якын әфьюн табылды. Тула бер посты янында инспекторлар шетел машинасын туктата. Анда 4 кеше утырган була. Шофер юлдашлар белән таныш түгел, мобиль җайланма буенча табып, Мәскәүдән бергә кайтканнар. Пассажирларның берсе Томскидан, ул үзен сәер тоткан. Инспекторлар шуңа машинаны тикшерергә уйлаганда. Автомобильдә табылган наркотиклар 2000 дозага якын. Хәзер әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылды. Кроме того, было проведено медицинское освидетельствование. Наркотик куллануын ачыклар өчен медицина тикшерүе уздырылды. Томский кешесенең наркотик куллануы расланды. Полиция хезмәткәрләре егетнең наркотикларны Томскида тарату максаты белән Мәскәүдән сатып алуын ачыклады.
Бу атнада наркология диспансерында ак өлем кулланучыларның якыннары өчен махсус кабинет ачылды. Бирдә консультант аларны авыру дәваланырга риза булсын өчен дөрес итеп сөйләшергә өйрәтә. Белгеч белән киңәшләшү аноним рәвештә алып барыла. Бернинди документлар да кирәкми. Ярдәм наркотиклар кулланучыларга гына түгел, бигрәк тә аларның якыннарына кирәк ди консультант. Ни өчен икәнен хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Соңгы вакытта синтетик наркотиклар аеруча популярлашты. Үсемлектән ясалган матдәләрдән соң авыруның үз-үзен тотышы билгеле бер калипкә салынган булса, синтетиклар куллангач нәрсә көтәсен белеп булмый. Төрле стимуляторлар һәм транквилизаторлар кулланучыларга бу матдәләрнең наркотик икәнен аңлату аеруча кыен ди белгечләр. Эти синтетические наркотики, они короткого действия. Синтетик наркотиклар организмга кыска вакыт дәвамында тәэсир итә. Еш кына психик тайпылышлар була. Бу матдәләрне кулланучылар үзләрен наркоман дип санамый. Якыннары наркотик кулланганын белә, нәрсә эшләргә белми. Аларны үгетләп тә карыйлар, яныйлар да, түбәнсетәләр дә, әмма нәтиҗәсез. Кай чакта якыннары башка сыймаслык адымга барады диспансерда эшләүче тәҗрибәле консультант. Алкоголь яки наркотик кулланучыны сихер ярдәмендә дәваларга тырышучылар да бар. Әмма дәвалау авыру кеше тернәкләндерүгә үзе аңлап килсә генә уңышлы була. Ә моның өчен өйдә аралашу һәм әти-әниләрнең, тормыш иптәшләренең үзләрен дөрес тотуы мөһим. Мы совместно с родственниками, совместно с зависимым человеком. Без авыру һәм аның якыннары белән берлектә стратегия булдырачакбыз. Бу пациентта мотивация уятырга ярдәм итә. Авыру кеше үзенең тормышын үзгәртергә дигән карарга килергә тиеш. Яхшылык эшлим дип киресенчә начар нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Әлеге 33 яшьлек хатын-кыз дәвалануга күрше шәһәрдән килгән. Беренче тернәкләнү курсыннан соң яңадан наркотикларга тартылган. Бу хаталануымда әти-әниләрнең өлеше бар ди ул. Вот этот контроль, когда тебя постоянно контролируют, вот это было у меня, когда я выписалась с центра, вот выздоровление. Я приходила домой, мне нужно было ходить, например, на группу, меня постоянно контролировали, если она 5 минут опоздала, значит, я употребила, мне уже начинали смотреть в глаза, там родители, да, говорили, что-то у тебя не так, естественно, это меня бесило, да. Я думала, да блин, если меня так обвиняют, лучше я и буду употреблять, чтобы меня не просто так. Или там каждые звонки, каждые 15 минут, то есть не давали мне выбора. Бүген Возрождение тернәкләндерү үзәгендә 20 кеше дәвалана, шуларның яртысы наркотик кулланган. Курс 3 ай дәвам итә. Тернәкләндерү үзәгендә авыруларның әти-әниләре, якыннары өчен дә тренинглар оештырыла. Консультант беренче комплекста урнашкан наркологик диспансер бинасының 214-нче кабинетында эшли. 31 68 39 телефоны буенча да шалтыра торга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. 53-28 йортын куллануга тапшыру вакыты һаман кичектерелә. Исегезгә төшерәм, шартлау һәм янгыннан соң бирдә төзекләндерү дәвам итә. Подрядчы оешма эшләрне 30 августка төгәлләргә ышандырган иде. Йортта яшәүчеләр озакка сузылган ремонттан зарларын социаль челтәрләргә дә яза башлады. Шәһәр төзелеше инженерлык компаниясе генераль директоры бүген хәлгә аңлатма бирде. Аның сүзләренә караганда, тоткарлык тикшерү нәтиҗәләренең бер төрле, ә эш күләменең башкача булуына бәйле. 3-4 стояк у нас попал. 3-нче һәм 4-нче стоякларда да ярыклар пәйда булуы ачыкланды. Бәлки алар шартлауга кадәр дә булгандыр. Тик хәзер бу турыда сүз бармый инде. Аларны төзәтергә кирәк икән, димәк аерып калдыра алмыйбыз. Йорт конструкцияларына куркыныч янамый, диде Николай Широв. Моны дәүләт экспертизасы раслый. Зыян күргән подъездда подвал ныгытылган. Август ахырына кадәр төзүчеләр барлык конструкцияларында куеп чыгачак. Шул ук вакытта махсус элементлар белән тышкы стеналарында ныгыталар. Икенче подъезддан кала бу эш беренче подъездагы 3 катлы фатирларда да башкарылачак. Буяу, абойлар беркетү, электрика һәм сантехниканы алыштыручыларны төзүчеләр 15 сентябрьгә төгәлләргә ышандыра. Кеше 80% судан тора. Тик сәламәтлеккә зыян китермәс өчен эчемлекне җентекләп сайларга кирәк. Шифалы су матдәләр алмашны яхшырта, кан яңарышында катнаша. Аш кайнату системасы эшендә килә. Тик аның һәр төре файдалымы соң һәм суны ничек сайларга? Бу хакта алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Тетеш районы Зуртархан авылында Волжский воды К компаниясе тарафыннан минераль суларның уникаль чыганагы ачылды. Бер территорияда составлары 4 төрле су табыла. 14 Чебоксар, Кисловодский һәм Ачалык. Мондай урын башка юк. Тарханская самородный шифалы суының 3 төре чалда сатыла инде. Челнинская водная компания представляет воду Тарханская самородная. Безнең компания Тарханская самородная суын Чаллы, Алабуга, Түбәнкама һәм Менделеевскида тәкъдим итә. Аны Эссын кибетләр челтәрендә алырга мөмкин. Хәзер сөйләшүләр алып барабыз. Тарханская самородная суы якын киләчәктә башка кибетләрдә дә сатуга чыгачак.
Суны бөлү цехы скважиналарга якын урнашканга күрә, аның химик составы үзгәрешсез кала. Аның файдалы үзенчәлекләрен саклау өчен бары тик пыяла шешәләр генә кулланыла. Пыяла химик составны бозмый, суның тәмен дә саклый. Мы всегда с коллегами покупаем тарханскую самородную минеральную воду. Она-то хорошо утоляет жажду, придает новые силы. Гаҗәп тә түгел, су табигый биологик актив матдәләр белән баетылган. Әлегә сатуда бары тик тарханская самородныйның 3 төре генә. Ул Ондор, Чебоксар, Кисловодский төрләре. Инде 2017 елда кибет киштәләрендә Волжский воды К компаниясенең ашъяулык минераль суы да барлыкка киләчәк. Бүген чаллыга бөтен республикадан күңелләре белән яш булган тыңгысыз өлкәннәр җыелды. Энергетик мәдәният сараенда үзешчән башкаручыларның балкыш сияние конкурсы үтте. Анда барлыгы 8 районнан ветеран артистлар катнашты. Әлеге зур бәйгегә Татарстанда моннан 5 ел элек нигез салынган иде. Елдан ел аның шикләре киңәя, абруе күтәрелә бара. Конкурс башланырга санаулы гына минутлар калып бара. Һәркем әзерлек белән мәшгуль. Кемдер киемен энә күзеннән үткәрә, икенче берәүләр җыр кабатлый. Без Әгерҗе районыннан инде хәзер 6-нчы мәртәбә балкыш фестивалендә катнашабыз. Безнең ансамблебезнең төп составы Исәнбай авылындагы Өмет ансамбле. Шушы Өмет ансамбле Әгерҗе районындагы җырчылар кушылып, мирас булып, кабат чыгыш ясыйбыз. Балкыш конкурсында иң беренче булып чыгыш ясау бәхете Түбән Кама ветераннарына бирелде. Бушраклы түгел. Киләсе шимбәдә күршеләрдә юбилей, шәһәр төзелүгә 50 ел. Ветераннар чыгышын һәр җирдә көтеп алалар. Монда безнең ветераннарыбыз шәһәрне беренче төзегән менә 60-нчы, 70-нчы елларда шул шәһәрне төзергә килгән элек яшьләр. Хәзер инде зур яшьтә менә кайсына 60, 70, 80 яшь. Менә шулар ул вакытта җырлап биеп йөргән яшьләр хәзер инде картайгачта бу зур олы яшькә җиткәчтә бу ниләрен ташламадылар. Балкыш конкурсына 2012 елда нигез салынды. Хәзер ул 2 елга бер тапкыр үтә. Монда бәйгеләрне өлкәннәр икенче сугыш ачылгандай кабул итә. Ул көндәлек тормышта безнең мәшәкатьләр күп индалар. Әмма ләкин менә бу вакытларда алар барысы читтә калалар, онытылалар алар. Аның төп сәбәбе шушы җыр, моң, шигырь сөйләү, бию. Зона конкурсында 500-дән артык кеше катнашты. Чыгышларга халык артисты Шамил Әхмәтҗанов җитәкчелегендәге мәртәбәле жюри бәя бирде. Иң әзерлекле һәм талантлы коллективлар Казанда 5 октябрьдә булачак гала концертка чакырыла. Сатып алган товарның сыйфаты безнең һәрберебезне кызыксындыра. Еш кына сатып алучылар бер фикерне кабатлый. Кибетләрдә кыйммәт, базарда гарантия бирмиләр. Нишләргә? Алтын урталыкны кайдан табарга һәм күпләр ярминкәдә дип җавап бирә. Бөтен Россия ярминкәсенә рәхим итегез. 26 августтан 30 августка кадәр 65-нче комплекста Эссен гипермаркеты янындагы павильонда Бөтен Россия ярминкәсе үтәчәк. Беренче тапкыр ул агымдагы елның февралендә оештырылды. Бу юлы халыкка республика көне уңаеннан бүләк булачак. Аның масштабы да киңрәк, павильонында зуррак, товар төрләре дә күбрәк булачак. Ярминкәдә Россиянең 30лап төбәгеннән 100дән артык компания үз продукциясын тәкъдим итә. Исемлектә үзенчәлекле продуктлар, үй өчен текстиль, кием салым һәм гаилә ялы өчен товарлар. Сатып алучылар призлар уйнатуда да катнаша ала. Оештыручы Удмуртия күргәзмәләр үзәге шәһәрдәшләрне һәм чаллы кунакларын ярминкәгә чакырып кала. Картиналар галереясында бүген үзенчәлекле күргәзмә ачылды. Шәһәрдәшләр бирдә экзотик балыклар белән таныша ала. Аквариумнарга 500 литрдан алып 1 тоннага кадәр су сыя. Бирдә 220 елдан артык яши алучы япон карпы кoi, корбанын уннарча километрдан сизеп алырга сәләтле акулалар, ятып йоклый белә торган спинорог, канатлы зебра кебек балыклар урын алган. Барлыгы 16 төр. Арада тошбакаларның 3 төре дә бар. Шалда экзотик балыклар күргәзмәсе беренче тапкыр оештырылды. Ул һәркем өчен кызыклы булачак дип шандыра оештыручылар. Бүгенгә менә шулар, иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз.